Керегез. Синен жырлар кешеләр өчен. Ә син киенесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, Станислав Фердинандович? Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барыгыз авылга и нормально киен. Şiller bulup iser idim Hallerime körür bulsam Dingizler geçer idim Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Mehabbet köpürlerinden Barlaşa batılı gale Seyudunu söndürmişe Ömürge saklı gale Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, йөрәгеңә ди булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Хыялымда сине йөрдем, кирәк түгел миңа бүтән. Канатланып йөрим күптән, көннәрдән сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылы гale, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Сөюдүн сүндермичә ömürгә саклый гale. Ömürгә саклый гale. Менә хит.